Акчаны үзебезнең илдә калдырырга. Татарстанда импортны алыштыру үзәгешенең беренче 10 көнендә эшмәкәрләр 93 миллион сумлык продукция сатып алу өчен контракт төзегән. Мәйданчык республикада махсус эшли башлады. Ул эшмәкәрләр яңа икътисади шартларда үзара хезмәттәшлек элемтәләрен оператив рәвештә үзгәртеп кору өчен кирәк. Импортны алыштыруда продукция җитештерә торган предприятиеләр турында мәгълүмат бирү, элек чит ил компанияләр белән хезмәттәшлек иткән кешеләргә зур ярдәм. Барлык сораулар буенча тәүлек буенча эшләүче кайнар линия телефонына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Эшмәкәрләр өчен укыту семинарларда үткәрелә. Элемтә өчен телефон экранда күрсәтелгән. Сәүдә киштәләрендә югалып торган шикәр кымы яна барлыкка килде. Ни өчен сатуда шикәр булмаган? Хәзер аңа ихтыяҗ нинди? Хәбәрчебез кызыксынды. Сатуда шикәр булмый торды. Аңа ясалма кыттык туды. Моңа сатучылар да гаҗәпләнгән. Камерага ачыктан ачык әйтмәсәләр дә, элеккечә киштәләрнең шикәргә тулы җавапларын әйтәләр. Сатып алучылар да гаҗәпсенгән. При вас, что ли, сделали? А вот в том-то и смысл, что мы не предупреждали, мы так приехали. Ну, тогда значит, что-то изменилось у них. Хәл чынлап та үзгәрде. Республика икътисад министры Мидхәт Шаһихмәтовның әйтүенчә, март башыннан Татарстанда шикәр ихтыяҗы 2 тапкырга кимәгән. Шикәр булмау сатучыларны да хафага салды. Әйтик, Воронеж өлкәсендә монополия каршы хезмәт Россиянең 2 зур тәэминчесе арасында сүз куешу турында эш кузгаткан. Ведомство фаразы буенча, алар шикәр җибәрүне ясалма рәвештә тоткарлаган. Татарстанда монополия каршы көрәшүчеләрнең шикәр белән тәэмин итүче Агросила компаниясе бәяләренә карата сорау туган. Әгәр дә без җитештерү процессларының кыйммәтләнүе турында сөйләсәк, ел башыннан бу күрсәткеч 52%-ка кадәр арткан. Соңгы айда да шулай ук төрле товарларга, чималга, төрү материалларына бәяләр кыйммәтләнде. Бәяне киметергә туры килә, ул контрольдә тотыла. Холдинг төркәк белән тәэмин итүче компанияне алыштырырга, чималны зур мәйданнарда үстерергә ниятли. Әлегә Агросила хезмәткәрләренә монополия каршы федераль хезмәткә үзләре куйган бәяләрнең чыгымнарын расларга туры киләчәк. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.